Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә үзләренең гомер бәйрәмнәрен, истәлекле юбилейларын билгеләп үтүчеләрне ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән һәр көнгә куанып яшәргә булсын сезгә. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хатлар белән танышабыз. Мишабаш авылында гомер итүче Әхәтова Хәнүзә Галимулла кызына 80 яшь. Кадерледән кадерле әниебез. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, имин тормыш, күңел тынычлыгы безгә ныклы терәк булып, озын гомер кичерүеңне телибез. Сиңа булган рәхмәтебезне, күңелдәге изге теләкләрне сүзләр белән әйтеп бетереп булмас кебек. Синдә булган сабырлык, тырышлык, кешелекле кебек сыйфатлар һәр кемне сокландыра. Киләчәктә дә өебезнең якты йолдызы, тормышыбызның күрке бул. Саулык, сәламәтлек белән, күңел тынычлыгында, һәр туасы көнгә куанып, яңа өметләр баглап, исән, имин яшәргә язсын. Син безгә җылы кояш кебек кирәк. Гомер бөтен кешегә дә бирелә, ә картлык менә сайлап кына килә. Әни, Ходай биргән гомереңне тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә яшәп үткәр. Безгә эшләгән изгелекләрең үзеңә меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Балалар игелеге, онык-оныкчыклар куанышы күреп, яшәргә язсын сиңа, кадерле әниебез. Котлы булсын, әни, туган көнең. Кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең алгы көннәрең. Фәрештәләр һәр чак юлдаш булсын, бәхет булсын һәр чак яныңда, үтәр юлың сикәлтәсез булсын, изге дуга йөртсен юлыңда. Таң җилләре искән минутларда, көн туганда якты нур булып, йөрәгебезнең җылы рәхмәтләре барып җитсен сиңа җыр булып. Күңелкәең синең назга тулы, барыбызга тигез бүләсең. Безнең өчен яшәү сиңа Ходай насыйп иткән бүләк күрәсең. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә безнең өчен җирдә, син әни иң изге һәм иң кадерле. Изге теләкләр белән балаларың Файыз, Данил, Минзәлия, Язилә, киленнәрең Гөлфинур, Гөлнур, кияүләрең Фәнил, Рәсүп, Илдар, онык-оныкчыкларың. Мишабаш авылында яшәүче Хәнүзә Әхәтова, сезне бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән бәхетле әни булып, балаларыгызны сөендереп, әле яшәгез дә яшәгез. Үйрәттең безне яшәргә, тормыш кадерен белеп, килгән авырлыкларны да үткәрә белдең көлеп. Чәчтәлеген насыйп асанда, югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Чәчтәлеген насыйп асанда, югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Яшәдең гел безнең өчен, уйларыңда гел бала. Синең кебек мәрхәмәтле булса иде һәр ана. Чәчтәлеген насыйп асанда, югала бүтән хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Әнкәйләрегезне искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыра торсыз, күчтегә җибәрсәгез дә артык булмас. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай, озын гомер бирсә иде, бүләк
Ке сиңа Ходай шәштәнеге насыйп асанда югала бүтін хәсрәт барысы үшін әнекәй сиңа мең рәхмәт шәштәнеге насыйп асанда югала бүтін хәсрәт барысы үшін әнекәй сиңа мең рәхмәт барысы үшін әнекәй сиңа мең рәхмәт Ә хәзер үзенә аталган котлау хатын тыңларга Гөлшәһидә Зәйнетдинованы зәңгәр экраннар янына якынрак дәшәбез. Яңа Мишән авылында яшәп гомер итүче туганыбыз Зәйнетдинова Гөлшәһидә Нигъмәтҗан кызына 9 февраль көнне 55 яшь тулды. Йолдыздай җемелди ак карлар, күмелә бар дөнья аклыкка, ак кышта килгәнсең дөньяга, әйләнеп өр-яңа шатлыкка. Без гаиләдә 6 бала үстек. 4 кыз, 2 малай, сеңлебез Гөлшәһидә 4нче кыз бала булып дөньяга аваз сала. Гамсез, күңелле, кабатланмас шау-шулы балачак еллары инде артта кала. Тыңгысыз Гөлшәһидәбез 8нче сыйныфны тәмамлап, 9нчы, 10нчы сыйныфны укырга дип Казанга юл тота. Урта мәктәпне яхшы билгеләргә генә тәмамлый. Аннары Буа медучилищесына укырга керә. Ул кичкенәдән үк табиб булырга хыяллана һәм теләгенә ирешә дә. 1986 елда училищены тәмамлап, яңа Мишән авылына эшкә кайта. 35 ел авыл халкына тугрылыклы хезмәт итә. Яңа Мишән авылында Ришат исемле егеткә кияүгә чыга. Алар берсеннән-берсе уңган 3 кыз, 1 ул үстерәләр. Хәзер инде барысы да югары уку йортларын тәмамлап, үз эшләрендә эшлиләр. Сеңлебезнең буыннар чылбыры дәвам итә. Олы кызы Лилия республика клиник хастаханәсендә эшли, ә икенче кызы Алиса 7нче больницада өлкән шәфкать туташы булып хезмәт куя. Кияүбез Ришат та бик уңган кеше. Алар бер-берсен ярты сүздән аңлап, бик матур гаилә булып яшиләр. Фельдшер кешенең эше бик тынгысыз, авыруларны вакытында дәваларга, беренче ярдәмне күрсәтергә кирәк. Менә шул вакытта ире Ришат та ярдәмгә килә. Көннең кайсы вакыты булуга карамастан, машинаны кабызып, авыру янына кичекмичә барып җитәләр. Куллары шифалы диләр туганыбыз хакында. Аның ясаган уколлары да сизми каласың. Һәр процедураны үтә дә тохтәлек, төгәллек белән башкара. Авыруларына бик игътибарлы. Гөлшәһидә гаиләдә дә уңган хуҗабикә. Аның пешергән ризыкларын ашап туйгысыз. Кайчан килеп керсәң дә якты йөз, тәмле сүз. Әти-әниләрен, күрше әбиләрен бик тәрбияләп, соңгы юлга озаттылар. Үз яхшылыклары үзенә әйләнеп кайтсын. Кадерле Гөлшәһидәбез, син ихлас күңелдән бәхетле булып яшәргә лаексың. Без сине юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып калсаң иде. Аллаһы Тәгалә тигезлегегездән аермасын. Балаларыгызның игелеген күреп, исән-сау яшәргә язсын. Юлларың һәр вакыт уң булсын. Авыруйлы хезмәтеңдә уңышлар телибез. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын. Балкып яшә гомергә. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күгең. Без калабыз шушы теләктә. Апаларың, җизнәләрең, Мөршидә Әбүзәр, Рәфидә Марат, Дамира Әсләх.
энекәшең Зөфәр, киленебез Гөлнара, Әнвәр һәм дә тормыш иптәшең Ришат. Кызларың Лилия, Алисә, киявең Роберт, Гөлдәния, улың Алмаз дип тәмамланды котлау хатын. Мишән авылында яшәүче Гөлшаһидә Зәйнетдинова, юбилейгыз котлы булсын. Без сезгә сәламәтлек һәм бәхет теләп калабыз. Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзен инде төсләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда көнләр. Тан күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып төгелә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Тажын үзә ачы җилләр, җаннар елый шул чак нишләргә. Ак чәчәкләр йолдыз булып яна, өмет нуры сүнгән кичләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Саф күңелле каласы иде. Сез Саба телевидениесен карыйсыз һәм без җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Тимершык авылында яшәүче иң якын, иң кадерле кешебез, әниебез Хантимирова Рушания Гайса кызын олы юбилейы 60 яшь тулган көне белән тәбрик итәбез. Һәрберебезнең дә үзенә генә хас, газиз, үзенә генә кадерле булган бердән-бер әнисе бар. Безнеке дә шулай. Без дигәнем бер туган 3 кыз. Кыз чактагы Гөлназ, Нәркис, Гөлияз, Хантимировалар. Хәзер инде без районыбызның төрле авылларында гаиләләребез белән гомер кичерәбез. Үзебез дә әниләр, Аллага шөкер. Ләкин бүген сүзебез үзебезнең әниебез турында. Аның матур юбилейы, 60 яшь тулган көне. Шын күңелебездән рәхмәт, мактау сүзләре җиткерәсебез килә әниебез бүген сиңа. Әниебез Тимершык авылында Гайса белән Мәхүбә Мусиннарның иң беренче кызлары булып дөньяга килә. Әтисеннән тырышлык, әнисеннән сабырлык сыйфатларын алып, гаиләдәге 4 туганының иң ышанычлы терәге булып үсә. Мәктәптә бик яхшы
билгеләргә генә укып, Казан педагогия көллиятенә укырга керә. Хезмәт юлын исә Мингәр башлангыч мәктәбендә укытучы булып башлый. Аннан соңгы 37 ел хезмәт стажы Тимыршык авылының Кояшкай балалар бакчасы белән бәйле. Кечкенәләрнең икенче әниләре вазифасын башкарып, күпме балага юнәлеш биргән. Беренче тәрбияләгән, аннары үсеп буйга җиткәч тә минекеләр дип горурлану хисләре кичергән. Чын мәгънәсендә тәрбияче дип әйтерлек шәхес ул безнең әниебез. Сине яратсыннар, хөрмәт итсеннәр өчен көненә берничә төрле рольгә керергә туры килгәндер аңа. Ләкин хезмәтен яратып башкаруы аңа балалар арасында да, аларның әти-әниләре һәм әлбәттә инде хезмәттәшләре арасында да абруй китерде. Хатын-кызның иң зур тырышлык таләп итә торган роле гаиләдә ул. Ул ир хатыны, әни, килен булу. Безнең әниебез бу рольне дә бишлелек итеп башкара. Әтиебез заманында авылыбызның иң алдынгы механизаторы булган Хаҗинур белән 37 ел иңне иңгә куеп, үрнәк булып гомер кичерәләр. Кайнанасы әбиебез Нурлыхыда белән озак еллар бер-берсен хөрмәт итеп яшәделәр. Хәзер инде әбиебез безнең арабызда юк. Лаеклы якында булса да, әниебез гомер буе яратып башкарган эшен әле дә дәвам итә. Оныкларын тәрбияләргә булыша. Без кызлары, кияүләре, оныклары төп йортка бик теләп һәм яратып җыелабыз. Анда безне сагынып көтеп торучы олы йөрәкле кешеләребез бар. Гомумән, төп йорт булгач, бездән кеше өзелеп тормый. Әниебезнең аш-суга оста, чиста пөхтә һәм туган җанлы икәнлеген барысы да белә. Әниебез, барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Бүгенге биеклеккә ирешә алганбыз икән, бу синең хезмәтең. Бу әтиебезнең хезмәте. Әле тагын озак еллар сәламәт булып, безне каршы алырга һәм озатып җибәрергә язса иде сезгә. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт, әни. Барысы өчен рәхмәт. Сабыр булдың, гомерең үтә синең, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган изгелекләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлап йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез. Без сагынып кайтып кергәндә. Көндә иртән хәлне белә. Ул бит безнең әни. Көндә кичен хәл сораша. Ул син әни. Авыр чакта хәлгә керәсең син әни. Тик бер йөрәк барысында сизә. Ул син әни. Рәхмәтеңнән Ходай ташламасын. Дөньялыкта күр син савабын. Тоеп яшә калган гомереңдә күңел назын һәрбер балаңның. Иң изге теләкләр белән сине яратып һәм хөрмәт итеп, әтиебез Хаҗинур, кызларың Гөлназ, Нәркис, Гөлияз, кияүләрең Илмир, Рөстәм, Илмир, оныкларың Нәфисә, Азалия, Зәйнәп, Дамир, Инзилә, Динә, Самат һәм кода-кодагыйларың дип нокта куелды шушы матур котлау хатына. Тимыршык авылында гомер итүче Рушания апа Хантимирова, юбилейгыз котлы булсын. Балаларыгызның һәрбер теләге тормышка ашсын. Төп йортта тигезлегегез белән балаларны каршылап, озатып яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Безнең хактагына әни уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Без дип шатландың да
іздеп сағышладым бүтін ғұміріңне әне сен бізге бағышладың іздеп шатландың да сен іздеп сағышладың бүтін ғұміріңне әне сен бізге бағышладың Икиясыңдыр инде сен Иянасыңдыр инде Түнәріңді бізіне ойлап Уянасыңдыр инде Сен йылдызларының яқтысы Гүллерінің хуш ислесі Әйдәтәнилер күміләу Yok şol sinen tüsülüsü Sin yıldızlarının yaktısı Güllerinin hoş islesi Heybeteniler küplev Yok şol sinen tüsülüsü Bizge sizdirmişe gene Yılap olasın indi Gitken sayın bizge bəxit Yurap olasın indi Az indi o seni sina Rəhmətlər eytügüne Sin bitene Bizning işin birgine birovgene Іздеп шатландым сен іздеп сағышладым бүтін ғұміріңне әне сен бізге бағышладың аз енді аз әне сима рахмәтләр әйтугенә сен битәне bizning işin birgine birovgene Sin bitane bizning işin birgine birovgene Sin bitane bizning işin birgine birovgene Жырлы бүләк тапшыруына келген хатлар белән танышуыбызны алга таба дәвам итәбез. 13 февраль көнне безнең иң кадерле кешебезнең гомер бәйрәме, туган көне. Әниебез Шарифуллина Рузия Габделгатов кызы Саба районы Тимыршык авылында гомер итә. Аңа 55 яшь тула. Кадерлебез безнең әниебез. Күңел турында булган хисләрне, теләкләрне сүзләргә салуы бик кыен. Ниләр генә әйтсәк тә йөрәккә үтеп, әйтеп бетерерлек итеп, әйтеп булмас кебек тоела. Алай да, шушы үзеңә генә хас гомер бәйрәме, туган көнеңдә сиңа булган ярату, мәхәббәт, ихтирам, рәхмәт хисләребезне җиткерәсе килә. Еллар үтә очагына. Аккан судай, искән җилдәй. Сиңа гомер буйларына сәламәтлек бирсен Ходай. Әйе, кай арада үтәсен бу гомер.
Һәм моны үлчәүләргә салып карасаң, кайсы чорда үкенерлек булмагандыр әниебез. Үткәнең матур, киләчәгең тагын да якты, бәхетле көннәрдә үтсә иде диеп телибез. Көннәрең шатлык белән алга таба барсын, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп тигезлектә яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт әйтәбез сиңа, әни, барыбызда. Син, әни, туганнарга, балаларыңа карата мәрхәмәтле, ярдәмчел булуың белән барыбыз арасында да аерылып торасың. Без ике кызыңа әтиебез белән яхшы тәрбия бирүеңдә бик зур роль уйный. Барсы өчен дә рәхмәт сиңа, кадерлебез безнең. Гел дә шулай көчле рухлы, ярдәмчел булып калсаң иде әниебез. Кияүләр, оныклар куанычында озак еллар әтиебез белән яшәргә насыйп булсын. Әтиебез Рәлиф белән тигез тормышта бер-берегезнең кадерен белеп, яшәүдән канәгать булып, гомер итүегезне телибез. Әти-әниле йорт, бай йорт бит ул. Озак еллар шулай тәрәзәдә балкып янса иде безнең утларыбыз. Һәм безне каршы алырга чыкса иде туган йортта әти-әниебез. Яшәгез әле шулай бергә-бергә, гомер көзләренә ашыкмый. Көзе булгач аның кышы җитәр, салкын бураннарга бирешми. Исән генә бул син, әни бәгърем. Сызламасын аяк-кулларың. Син бәхетле, таза сау булсаң, безгә нәрсә кирәк соң тагын? Кыз бала ул әни диеп яши. Әллә үзе әни булганга, мәңге яшь һәм тыныч күңел белән яшә, кадерлебез, әниебез дөньяда. Иң изге теләкләр белән кызларың Алинә, Гөлинә, кияүләрең Ленар, Риназ, оныкларың Сәмир, Кәрим, Зәйнәп, Иркә, Зәмирә. Бу теләкләргә әтиебез Рәлиф тә кушыла. Тимершык авылында гомер итүче Рузия Шәрифуллина. 55 яшьлек күркәм юбилейгыз котлы булсын. Саулык, сәламәтлектә, тигезлектә гомер итегез. Тормыш киені тәләрендә әти-әни бар шилек. Тормыш алып барганнарда, баламы дип янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Құшлардай сайрашып үстік, гомер киені тәгізді. Шайпалмады бар шилеклер, бір үк юлдан бір адымнан атлауға икегізді. Мүлдірәмі шилеклері, әлі бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле күздегез төшен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мүлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми.
Bilmezsin por çilekleri tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta kibik biz çılıp bulmaz. Müldüremez çilekleri elli var yürekleri. Etti yanında eni var eni yanında etti. Gezeleklerin şularının, tozdalıkların şularının bir seni Xuday jellemey. Gezeleklerin şularının, tozdalıkların şularının bir seni Xuday jellemey. Bir seni Xuday jellemey. Bir seni Xuday jellemey. Bildiremez şilekleri, elli par yürekleri. Etti yanında Тапшырыбызга килгән киләсе котлау хаты Фаил Минхаҗевка юллады. Кече Шыңар авылында яшәп гомер итүче әтиебез Минхаҗев Фаил Гаяз улының 10 февральдә олуг юбилее. Кадерле Газиз әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Сине 65 яшь тулу уңайы белән барыбыз бергәләп кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар аша үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әти безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Быел әле бит сезнең бергә гомер итә башлауыгызга, кадерлеләребез, түгәрәк дата. Бергә тормыш юлыннан иңне иңгә куеп яши, гомер итә башлауыгызга 40 ел вакыт узган. Зөбәрҗәт туегыз мөбарәк булсын, газизләребез. Янәдән дә тагын 40 елдан имән туегызны да күрергә насыйп булса иде без балаларга. Әти-әни, ата-ана, туган кадерен белергә өйрәткәнегез, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әти-әни, сез балаларыбызга да ягымлы бабай һәм әби дә. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итсәгез иде. Алдагы көннәрегездә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләребез барып җитсен сезгә. Без бит сезне яратабыз, бар өй ишебез белән. Горурланып куябыз, газиз кешеләребез белән. Ярый әткәй, әнкәй, сез бар әле. Таянычсыз, терәксез. Җиңел чакта без дә батыр. Авыр чакта кирәк сез. Үзегезгә дә авыр чаклар буладыр, түзәсездер. Бала күңеле далаларда диләр бит, беләсездер. Без ялгышсак, кичерәсез. Күңелегез киң, беләбез. Кичерегез әткәй-әнкәй, сезгә күбрәк ярдәм, киңәш сорап киләбез. Каушабрак калсак кайчак киртәләр тирәсендә, җитә бер җылы сүзегез дә, җитә бер киңәшегез дә. Сүзегез түгел, шелтәле бер карашыгыз җитә кайчак. Гомер юлында барганда салулый нитә калсак. Рәхмәт, әткәй-әнкәй. Бу дөньяда булганыгыз өчен рәхмәт. Безне яклап, саклап торган кулларыгыз өчен рәхмәт. Ходай сезгә озын гомер, гомерлек, шатлык бирсен. Кайгы хәсрәтсез тормыш, бәхетле картлык бирсен. Шулай ук 11 февраль көнне туган көнен билгеләп үтүче улыбыз, энебез Бәхтиярны да туган көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Бары тик иң изге теләкләребезне юллап калабыз ага.
Сине гаҗәеп тормыш көтә. Юлларыңда юлның ызыны, сандугачлар бары юлдаш булсын, очрамасын иде кызгыны. Бер кайчан да каушап кала күрмә. Юлдаш булсын сиңа сизгерлек, хыялларың чынга ашкан мәлдә калдырмасын сине өлгерлек. Бүгенгедәй гел елмаеп яшә. Күңелеңдә нурлар уйнасын, тормышыңда бәхет юлдаш булсын. Авырлыклар һич тә тойма син. Иң изге теләкләр белән Данил Алинә, Ирек Зилә, Данияр Бәхтияр Ралинә, Иркә Зәлия Зәмирә һәм дә кадагыйларыбыз. Хөрмәтле туган көн иясе юбилярыбыз Фаил абый Минхаҗев һәм аның оныгы Бәхтияр. Сезне бәйрәмнәрегез белән ихлас котлыйбыз. Сезгә бары тик бәхет, саулык, сәламәтлек телибез. Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Yazmışыбыз бүләге зинәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти, бары безнең дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Җырым бүләгем тапшыруның бүген 12 февраль чыгарылышына килгән хатлары менә шулар иде. Алардагы барлык туган көн ияләрен ихластан бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Нинди матур хатлар язганнар безгә. Һәм менә шушы хатлардагы барлык теләкләр дә тормышка ашсын. Туган көн ияләре бәхетле булып гомер итсен. Без сездән дә якыннарыгыз исеменә менә шундый бай, матур эчтәлекле котлау хатлары көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.